Хәерле көн, хөрмәтле Мәйданның якын дуслары! Бүген без бик кызыклы шәхестә, иҗади шәхестә Рәзинә ханым Насыйбуллинада кунакта. Рәзинә ханым балачактан ук шигырьләр иҗат итсә дә, 2005 елда китабы чыгып, Чаллы әдәби мөхитендә үзенә күрә бер вакыйга буларак кабул ителгән шәхес. Менә аның турыда Рәшит абый Бәшәр сүзләре белән әйтәсе килә. Шигъри бизәкләр белән оста итеп шигырьләр үрә шагыйрә. Ходайдан биргән талантың бар икән, син аны инде әрәм-шәрәм итәргә тиеш түгел, дип фатыйха биргән олпат язучыбыз Рәшит абый Бәшәр. Без бүген Рәзинә ханым белән аның истәлекләре турында, балачагы, туган ягы, менә аны шагыйрә итеп тәрбияләгән Күңел әрнүләре, борчулары, сокланулары хакында һәм тормыш юлы турында сөйләшербез. Әлбәттә. Сез, Рәзинә ханым, хәзер инде юкка чыккан, менә ул бик фаҗигалы хәл инде, Чебенле Боерган дигән авылда туып үскәнсез, әйеме? Чебенле авылында. Чебенле. Чебенле авылында туып үстек. Чебенле дип атала. Әйе, Чебенле дип атала иде ул. Ул 100 еллык тарихы булган бик зур авыл иде, зыялы авыл иде. Бу авыл биш авылга, биш кечкенә генә авылга, үзенең авыл советы булган авыл буларак, баш авыл булып торадыр. Бик матур табигать кочагында урнашкан, Ык буенда урнашкан иң гүзәл авылларның берсе. Менә минем бала чагым, үсмер елларым шул матур табигать кочагында, Ык буенда үтте. Әлбәттә, гомер иткән вакытта синең туган авылың кайчан да булса юкка чыгар, кайчан да булса сине үксезлек язмышы на тап булырсың дип беркайчан да алай дип уйламыйсың. Тик язмыш язмыш белән, тормыш тормыш белән, ә дәүләт, хөкүмәт карарлары кабул итүчеләрнең, аларның Үз, үз хакыйкате, аларның үз, үз планнары. 1963 елда Түбән Кама ГЭСы төзелә башлагач, эй, халык куанды, безнең чебенлеләр шулай, кара инде, Түбән Кама ГЭСы төзелә, шундый зур төзелеш. Димәк, Чаллы шәһәрендә, безнең тирә-якта да тормыш тагын да яхшырачак. Безнең тормыш хәлебез яхшырачак. Гомумән, халыкның тормышында ниндидер яңа бер балкыш кабул, балкыш күренми. Өмет. Әйе, өмет. Халык, аның күңелендә өмет. Тик бер кешенең дә башына ул вакытта килмәгәндер, без авылсыз калырбыз шушы Түбән Кама ГЭСы аркасында дип. 1963 елда төзелә башлаган ГЭСның Нигә генерал план, генераль планында Түбән Кама ГЭСының биеклеген, су биеклеген күтәрергә, электр дигән куәтен арттыру, бөтен тирә-як авылларны электр белән тәэмин итү, Түбән Кама ГЭСының төп планы шундый. Ә нинди җирләр су астында калачак, нинди авыллар су астында калачак, бәлки ансын уйлап та бетермәгәннәрдер. Без, әйе, әйе, зиратлар күчерелде бит инде. Төзелә башлагач, төзелә башлагач, авыллар теге уйлап җиткерелмәгән нәрсә дип әйтәм. Суның биеклеген алар билгеле бер биеклеккә күтәрергә тиешләр иде. Тик ул биеклеккә күтәрелмәде. Су күтәрелмәде. Безне хәзер зар елатып, егермеләп авылны урыныннан күчерделәр. Анда минем хәтта саннар да бар. Менә мин ул саннарны әйтәсем килә. 20 совхозга караган, 139 колхозга караган җирләр, хуҗалык җирләре, сөрү җирләре, иген иккән урыннар, 13200 хуҗалык ата-бабалары гасыр буе яшәгән җирдән кубарылып читкә күчерелде. Ә сез күз алдына китерәсезме, Гомер буе яшәгән кеше, менә аңа 70 яшь, әбиләр, бабайлар, 70 яшь, и син кубарылырга тиеш үзеңнең нигезеңнән. Кая китәсеңне белмисең. Инде ничек урнашасыңны белмисең. Яшьләр бәлки җиңелрәк кабул иткәндер бу вакыйганы. Мин ул вакытта университетка укырга кергән еллар. Менә 70, 71 елларда инде безне уже күчерә башладылар. Әкрен-әкрен безгә әйтеп, Күчерә башладылар әнкәйләр, әткәйләр безнең яшәгән урын. Мин укырга кергән ел, мин ул вакытта теге ул кадәр тирән итеп кабул ителмәгән күчер, күчәләр, күчерәләр, күчерәләр, ә теге су астында калачак, болыннар су астында калачак, үзебезнең авыл су астында калачак дигән әйберне әле тирән итеп кабул итмисең. Аны кайтып шул урыннарны күргәч кенә син тетрәнеп Аптырап каласың, ничек инде шулай? Кешене ничек инде шулай кубарасың? Бу бит инде дөрес әйбер түгел, уйланылмаган әйбер бит ул. Өстәгеләр нәрсә караган, ничек инде имза куйганнар? Менә шул сораулар мине ул вакытта ук нык борчыды. Бик хәсрәтләндем мин аңа, әлбәттә. Ә иң авыр итеп кабул иткән бу Авыл, авылны күчерү вакытын, әлбәттә, әбиләр. Безнең дүрт-биш әби китмибез дип, электр баганаларын кискәннән соң, халыкны инде йортларын күчереп, кемнәрдер Бирганга менде, йортларын күчереп, бөтен хуҗалыкны тәэмин итә торган бөтен структураны бөтенесен бетергәннән соң да, безнең шул әбиләр әле яшәп яттылар. Электрсыз, Шунда үзләренең мичләрен нитеп, йортларының каршына ятып, без моннан китмибез дип, кемнәрдер вафат та булды. 70-80 яшьләр ул вакытта әле э, теге бик зур гомер бит ул. Ул вакытта гомернең озынлыгы да ул кадәр күп түгел иде. 65 65, 60 яшьлек кешеләрне без карт дип кабул итә идек. Хәзер үзебез 70-кә җиттек. Ә анда әбиләр, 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 бабайлар. Тик иң аянычы нәрсә булды, Лилия? Иң аянычы шунда булды, бер-ике елдан соң су баскан безнең нигез урыннары су астыннан чыкты. Су астыннан чыкты, соңыннан аңлаттылар, Тиешенчә биеклеккә күтәрелмәгән булган, шуңа шулай булды, болай булды, тегеләй булды. Ә халык язмышы уже кисеп ташланган, мәхрүм ителгән туган җиреннән халык. Никадәр кичерешләр, никадәр күз яшьләре түкелгән. Менә шуңа күрә минем бер теләгем, өстә утыручылар, түрәләр, закон кабул итүчеләр, ниндидер планнар кабул иткән вакытта, бераз гына булса да уйлап, халыкның язмышын, э, халыкка, халыкка ничек булыр, халыкка авыр килмәсме, кыен килмәсме дип, шуны уйлап, җиде кат түгел, тугыз кат итеп, үлчәп кабул итсеннәр иде карарларын. Битараф булмасыннар иде халык язмышына. Миңа калса, ул вакыттагы хөкүмәт башында торган түрәләр бик үк уйлап җиткермәгәннәр, халыкның язмышын бик үк уйлап җиткермәгәннәр, салкын караганнар, тиз генә имза куеп, менә күпме, 13 меңнән артык хуҗалык та яшәгән авылларны харап иткәннәр. Ул бит бер, бер авыл гына түгел, һәр кеше язмышы. Һәр кеше үз җирендә, үз туган җирендә яшәргә тиеш, үз җире, туган җирендә күмелергә тиеш. Ә тагын аянычы. Күпме мин ул гыйбрәтне минем нидә, шигырьдә бар ул, кып-кызыл җәй иде. Ничек итеп мине авылны күчергәннәр. Безнең әнкәй Хуҗамәт авылыннан. Туган авылы Хуҗамәт. Әткәй белән әнкәй безнең бик зыялы кешеләр иде. Безнең әткәй колхоз рәисе булып та эшләде. Ул заман өчен бик зыялы кешеләр иде алар. Югары белемле. И ни булып та эшләде. Баш зоотехник булып эшләде. Биш авылга хезмәт күрсәткән 25 ел буена. Менә алар анда 25 ел яшәп киттеләр. Әнкәй укытучы балалар башлангыч сыйныфлар укытучысы иде. 30-ар, 34-әр бала иде, бала иде сыйныфында һәр вакыт мине 4 классына 4 ел саен 4 сыйныфны чыгара иде. Бик хөрмәтле иде. Укытучыларга хөрмәт зур иде. Безнең хәзер дә искә алам, әнкәй үтеп киткән вакытта хатын-кызлар, ишек капка төпләрендә баскан хатын-кызлар пышылдап кына сөйләшеп Нитмәгез, гайбәт сатмагыз. Әнкәй тек-тек атлап бию үкчәле. Бию үкчә белән йөри иде, кечкенә буйлы иде. Шундый уенчык шикелле генә, шундый ни безнең нәзакәтле иде. Шундый ничек дип әйтим мин аны, бер авыз сүз, начар сүз дә әйтә белми торган, шундый. Менә фарфордан ясалган курчак диләр бит, менә шундый иде. Бер лишний бер нәрсәсе дә юк. Ин киеп куя иде, аның зәңгәр нигә фонга төшкән бик матур кредишн күлмәге бар иде. Шуны киеп куя, бию үкчәсен кия. Гел Иклим апа кебек, Иклим апа кебек матур булыйк дип шулай иттереп үскән ниләр аның. Эталон. Әйе, эталон. Укучылар һәрвакыт әйтәләр, аның кебек матур кеше юк иде дип. Без әткәйгә ошаган әни апа белән. Ул кап-кара чәчле, зәп-зәңгәр күзле. Ул гаҗәп иде ул. Менә монда өеп куя иде. Калын кара чәчле. Гаҗәеп. Безгә апа безнең кайчакта үпкәлидер. Син без карында вакытта үземә ошасын дип әйтмәгәнсең. Аңа каравы, сез әтиегезгә ошаган, сез бәхетле булырсыз, диде иде. Кыз бала әтисенә ошаса бәхетле була дигән. Шундый, шундый кеше иде. Шуңа күрә бик кадерле булып үстек. Без апа белән икәү генә, 5 ел арасы безнең. Әнкәй безнең 7 балалы гаиләдә үскән. Аннан соң ул укытучы, вакыты да булмагандыр. Без менә болай өф итеп үстек. Сез бик бәхетле балачак. Нык бәхетле балачак. Әйе. Субханалла. Әйе, субханалла. Менә бу аннары Казан дәүләт университетына Казанга укырга киткәнсез. Аннары мин бит инде шул Тайгүзен 8 еллык мәктәбен гел бишлегә генә бетердем мин. Унынчыга без уже Күзкәй урта мәктәбенә йөрдек. Күзкәй урта мәктәбе бик гыйлемле. Чебенле мәктәбендә дә бик гыйлемле укытучылар укытты безне. Татар теленә, рус теленә мәхәббәт тәрбияләделәр. Шуңа күрә университетка укырга кергәндә менә җырлап кердем мин. Ике телне дә бер тигез белгәнем өчен мин шуңа күрә тәрҗемә дә итә алам татар теленнән рус теленә, рус теленнән татар теленә. Мин әле тәрҗемәче дә. Китаплар, бер ике китап тәрҗемә иттем менә хәзер. Нинең Кәрим Караның Матильда дигән повестен тәрҗемә иттем русчага. Русчадан татарчага да тәрҗемә иткән китапларым бар. Аннан соң дүрт китапның әдәби мөхәррире мин. Менә әле яңа гына Туйматым, Туйматым синдә тамырларым дигән китап Татойл, Татнефть ниләрендә, предприятиеләрендә эшләгән алты, дүрт мондый, дүрт, алты, алты инде, бер, бер туганнар булмаса да, туган, алты туган, менә шундый авылларның язмышын, үзләренең шәҗәрәләрен табып алып, барлап, китап чыгардылар. Менә мин шул китапның күптән түгел генә әдәби мөхәррире булдым. Шуңа күрә тәрҗемәче буларак та менә мин шулкадәр бәхетле. Мин мине укып чыган вакытта миңа тәкъдим иттеләр, татарча язасызмы дипломны, Гөләр апа Сафиуллина. Син бит русчаны бик яхшы беләсең, дигәч. Мин әйтәм, әгәр дә мөмкин булса русча. Татарский неологизмы в русском и татарском языках дигән мин русча диплом яздым. Группадан бер бердән бер кеше буларак. Сезнең иҗатыгыз турында сөйләшәсе килә, Рәзинә апа. Менә шул тормыш юлыгыз, менә шул сез күреп үскән мәхәббәт, аннан инде язмышыгызда күргән менә шундый югалтулар, туган җир сагышы, болар барысы да шигырьгә китергәндер, әйеме? Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Шигырь язу, иң беренче шигырьләр минем дүртенче сыйныфта укыганда стена газетасына мин беренче шигыремне яздым. Бу беренче шигырь үзебезнең укытучы Иклимә апа иде, безнең әнкәйнең адашы. Рәзинә, син шигырьләр әтмәллисең бугай, шигырь яз әле, икелегә укучы менә шушы малай турында. Әйе, икелегә укый. Тозлап, борычлап, ну, рифмалары да туры килгәндер инде, мин шигырь яздым нигә стена газетасына. Ул стена газетасын ничек итеп укыганнарын күрсәң, коридордан кер чыгып тормыйлар, көллә бөтенләй. И бер вакыт сугышты ул малай белән. Бу малай бер вакыт минем чәчтән өстерәп, ул вакытта озынрак чәч, чәчтән өстерәп алды да, нидән сыйныфтан чыгуым булды, сыйныф миннән класстан чыгуым булды, чәчемнән өстерәп алды да, бу мине сугып җыкты. Ә мин сугышып үскән бала. Теге иркен гаиләдә, иркенлектә үскән булгач, мин махы бирмидер инде малайларга. Сугышып барыбер, сугышып булмаса, тешләп булса да җиңә идем. Шундый, шундый. Мин аны шигырьдә дә яздым үземнең шуклыгымны, шук идем. Сугышабыз бит, әүмәкләшәбез. озын, 2 метрлы Мәүлиев абый, ни, безнең ни, завуч. Закирова. Баскан безнең кырыйга да Закирова, син бит бишлегә генә укучы, ничек инде син сугышып ятасың? Ә без әүмәкләшәбез, шулай итеп, икебезнең ике нидән икебезне ике якка аерып, шулай итеп. Шуны шуны мин очрашуларга кайта идем бит инде. Очрашуларга кайткан саен искә төшереп, хәлләре бетеп көләләр иде. Шулай итеп, менә шуннан башланды беренче шигырь. Аннан соң мин җиденче сыйныфта Сагынам, бик сагынам дигән нәсерне Минзәлә район газетасында чыкты. Шуннан мине Күзкәй урта мәктәбен тәмамлагач, мин медицина турында да хыяллана идем. Минем алда медицина институтына керергәме, әллә бу шигърият юлын шушы юлны сайлагач, әллә университетка татар тел бүлегенә керергәме? Медицинаны нык ярата идем мин, хыяллана идем табиб булу турында. Апа мине, Рәзинә бит син шигырьләр язасың. Татар телен тагын да тирәнрәк итеп өйрәнәсең килсә, татар телен тагын да гомумән телгә булган мөнәсәбәтне тирәнрәк итеп аңласың килсә һәм шуның эчендә кайныйсың килсә, син шулай да татар тел бүлегенә укырга кер, диде. Менә шулай итеп мин апамның киңәше белән, шул туган апамның, Тәнзилә апаның киңәше белән мин татар тел бүлегенә укырга кердем. Һәм үкенмим. Һәм үкенмим. Ә яраткан темамны мин журналистикада эшләгән вакытта мин ул яраткан темамны аркылыга буйга укыдым. Бөтен сәламәтлек өлкәсендәге нинди бүлек бар, бөтен бүлекләрдә эшләүче табиблар белән мин әңгәмәләр кордым. Яңалыклар, медицинадагы яңалыкларны бөтенесен өйрәнеп, фәнни журналлардан өйрәнеп, шулай итеп мин яратып мәкаләләр яздым. Шуңа күрә ул тема да читтә тибәрелеп калмады дип әйтәсем килә. Менә шулай итеп иҗатка кереп киттем. Укып, укыган вакытта шигырьләр язылмый тормады. Бер бер блокнот, калын блокнот язылган блокнот минем шул киткән вакытта, киткән вакытта Гөлшат апаның бүлмәсендә калды. Мин яңадан Казанга да килә нитмәдем. Килгәнем булды. Нишләптер читенсендем мин блокнот эзләп. Татарстан китап нәшриятында? Әйе, эшләгән вакытта. Әйе. Ә әнине укуны бетергәннән соң, шушы Илдар минем бер елга соңрак бетерде. Алар 7 ел укыдылар. Иптәшегез. Әйе, иптәшем. И шуның өчен мин бер ел Казанда без ни Казанда яшәдек, Ерышка бистәсендә яшәдек. Шул Ерышка бистәсендә яшәгәндә мин эш эзләп йөргән вакытта миңа Байрамова дигән укытучы ул әйтте, Син шулай да Татарстан китап нәшриятына барып кара әле, син бит ике телне дә яхшы беләсең. Шулай итеп бардым и Гөлшат апа янына кердем. Гөлшат апа безнең ни Тәкермәннән. Гөлшат апа, мин шушы яклардан, менә шушы, о, безнең якташ икәнсең, якташ икәнсең, безгә тәрҗемәче кирәк. Менә минем документларны русчага тәрҗемә итәргә кирәк, менә тегене эшләргә кирәк, кайбер әйберләрне татарчага тәрҗемә итәргә кирәк. Күбрәк татарчага, русчадан татарчага булды, әлбәттә. Документлар белән күп эшләдем мин анда. Һәм хикәяләрне, бик күп э, хикәяләрне э, татарчага тәрҗемә иттем. Бер әйбергә бирелеп китәм икән, бер әйбергә бирелеп китәм, мин дөньямны онытам. Менә шундый холык та ул минем. Мин бөтен башым аягым белән шул эшкә кереп китәм. Эшләгән, эшләгән, мин хәтта шул вакытта бер җитмешләп шигырь иде ул, әйме? Бәлки ул кадәр камил дә булмагандыр, ләкин ул минем беренче шигырьләр. Мин аларның берсен дә, ышанасыңмы, Лилия, берсен дә кире искә төшерә алмадым. Табигать турында мин теге э, ялгы бер юл, ике юл искә төшә, ә бит аны бөтенләй искә төшерер өчен кире кереп, минем шигырьне бирегез әле, минем шигырьләр блокнотын. Минем өчен ул бик мөһим әйбер түгелдер шикелле тоелды. Язылыр әле, мин бит әле алда тормыш әнә күпме. Иҗат та булыр, язылыр да дип мин аңа ул кадәр игътибар да бирмәдем. Ә Гөлшат апа әйткән вакытта. Шулкадәр мин сине яраттым, шулкадәр син миңа ошыйсың, э, тырыш, э, э, текем, үзең грамотный, әллә каласыңмы дип күпме нитте. Мин әйтәм, нимә иптәшемә юллама бирәләр. Ул вакытта юллама бирү иде, безгә малосемейка бирәләр. Ә тегендә без акча түләп Дербышкада яшибез. Әле үзебезнең акча да юк, ул студент, әнкәйләр акча җибәреп тора. Сез шуннан соң Шуннан без Чаллыга юл алдык, Чаллыга юл алдык. Ә Чаллыга килгәч, башта мин теге эш эзләп карадым да, килен 8 мәктәптә белгечлек буенча бит инде филолог татар теле укытучысы. Килдем 8 мәктәпкә, тә урын бар диделәр. 8 мәктәптә бераз татар теле укыттым һәм вожатый булып эшләдем. Параллельно еще вожатый булып эшләдем. Безнең дружина республикада беренче урынга чыкты. Шунда эшләгән вакытта хәбәр килде, нидә Камские зори газетасында корректор тәрҗемәче кирәк. Киттем, Полина Мироновна Столярова дигән редактор. Шуның янында мин 77-79 елларда шунда эшләдем. Якты юлга килеп карадым, якты юлда эш юк. Татар э, газеталарында бер җирдә дә эш юк. Улан ул вакытта эш табу бик авыр иде. Шулай иттереп мин анда, менә шушы рус газетында 2 ел эшләдем һәм 79 елда, әле менә безнең язмыш ничек барды, 79 елда Безне әни Илдарны армиягә чакырдылар. Офицер буларак, алар бит КАИда военная кафедра. Без киттек Эстониягә. 79, 80, 81. Өч ел без Эстониядә. Ул хезмәт итте. Без офицер хатыннары бөтен Латвия, Литва, Эстонияне урап йөрдек. Шунда безнең 80 нче елда Айгөл туды. Эстония кызы ул. Әйе, әйе. Шуннан соң Кайттык, 81-дә кайттык. Кайткач, Полина Мироновнага килдем. Полина Мироновна әйтә, анда ди, якты юлда ди, корректор эзлиләр. Син, Рәзинә, бар әле шунда ди. Роза ди иде инде ул мине. Бик яраталар иде тоже. Син, Рәзинә, шунда бар әле. Бардым, Флера апа, Заһидә апа, Кабул иттеләр, безгә корректор кирәк. Рус телен дә белүче, татар телен. Чөнки Якты юл ике телдә чыкты, Светлый путь, Якты юл. Рус телен дә, татар телен дә белүче. Диктант яздырдылар. Үзләре э, мышык-мышык көләләр. Диктант яздырдылар миңа, татарча яздырдылар, рус теле. О, Дамир Харасович, мәрхүм Дамир Харасович килеп керде дә. Ничек? О, Дамир Харасович, безнеке бу. Шулай иттереп мин 20 елга Якты юлда калдым. Корректор, корректордан, корректор, тәрҗемәче параллель эшләдем. Тәрҗемә дә итә идем. Э, корректордан э, бер өч ел корректор булып эшләгәннән соң Халида Бариевна, э, Дамир Харасович китте, Халида Бариевна килгәч, телең матур, язасың, журналистикага керәсең. Синең телең матур, син яза беләсең. Шулай иттереп, мин кереп киттем журналистикага. Блокнот, алтышар блокнот язып алып кайткан әйберләр. Монда ике бала. Аннан соң өченчесе туды 83-тә. Ашарга да пешерергә кирәк, тормышын да алып барырга кирәк. Язарга да кирәк, төнлә утырып тәрҗемә итәргә кирәк. Төнлә утырып, төнлә утырып балаларны яткырам. Төнлә утырып, төне буе язам. Бер өч материал алып барабыз, газетны тутырырга кирәк. Ну, ул вакытта журналистлар күп иде, Аллага шөкер. Материал кереп китсен өчен. Бөтен хәзер материалны күбрәк интернеттан да алалар, э, э, бармактан да суырып язучы э, яза торган бар, бар андый, андый басмалар да бар. Чөнки бүгенге көндә газетадан чыккан Материал параллельно тәрҗемә итеп барыр өчен журналистлар кирәк. Бер сигез журналист кирәк. Ул вакытта безнең нәкъ менә сигез журналист иде. Бүгенге көндә ике журналист, өч журналист. Әле алар булса. Әлбәттә, алар язып ган әйберне, алар язып өлгерә алмыйлар, алар язган әйберне Тәрҗемәче тәрҗемә итеп өлгерә алмый. Параллель, бөтен әйберләр дә параллель чыкмый. Ә безнең бөтен язган әйберебез параллель рус газетында чыга иде. Көчле вакытлар иде. Без унар мең тираж белән чыга идек. Сез инде шулай иттереп 20 елдан артык журналист булып эшләп, шигърияткә вакыт кала идеме? Дип сорауга да Менә шигърияткә вакыт кала идеме? Менә шушы Якты юл газетасында эшләгән вакытта миңа һәрвакыт, кайда эшләсәм дә, миңа һәрвакыт иң яхшы кешеләр, иң мәрхәмәтле апалар, абыйлар белән эшләргә туры килде. Хәниф абый Хөснуллин эшләде безнең белән. Хәниф абый, сеңлем, матур бит, матур гына бит. Кара, ничек матур чыккан. Хәниф абый күтәреп китә минем шигырьне. Анда Флюра апа утыра, Дамир Харасович утыра, и ни Заһид апа. Болар сөенә-сөенә, Флюра апа искиткеч саф күңелле шундый кеше иде безнең ул ответ секретарь иде, җаваплы сәркатип. Кул чәбәкли-чәбәкли, кара нинди матур булган, чыгарабыз без моны, чыгарабыз без моны. Ничек сөенмисең? Эй, итеп канатланып яңадан яңа шигырьләр язам шулай иттереп. И 1998 елда шигырьләр минем басылып торды. Менә мин ул еллардагы ниләр әле хәзер дә саклана ул газеталар. Шигырьләр басыла башлады, басыла башлады. Шуннан соң инде шуларны мин туплап менә шушы нигә иттем дә 2005 елда шигырьләр басыла башлады. И Киек казлар очты дигән бер шигырь чыкты минем нидә. Башта Якты юлда чыкты. Аннан соң Шәһри Чаллыга сорап алды. Флүзә. Флүзә ханым. Шәһри Чаллыга сорап алды, ул бирегә әле Шәһри Чаллыга да шигырьне бик нык ни, ни ошатканнар дип. И Шәһри Чаллыга чыккан шигырьне, шигырьгә Рахмай ага Хисмәтулла Кайтаваз язды. Минем менә бу китапта ул бар. Рахмай ага Хисмәтулла Кайтаваз язды. Ул вакытта журналистикага кереп китмичә, шушы шигырьләр белән генә шөгыльләнгән булсам, бәлки әллә кайчан Ниндидер үрләргә ирешкән булыр идем. Әлбәттә, мин журналист булуым белән нык горурланам. Мин журналист, чын журналист дип әйтә алам үземне. Моның өчен рәхмәт укыйм үземнең укытучыларыма, Халида Бариевнага, менә безнең бөтен укытучыларыма рәхмәт укыйм. Журналистикага җитәкләп алып кергән. Шуңа күрә ниндидер эшкә керешәсең икән, аны икенче эшне дә нәкъ шундый итеп, тигез итеп, шундый ук дәрәҗәдә эшләп булмый. Әгәр дә син ике куянның койрыгын тотып булмый. Шушы, әлбәттә, шигырьгә этәргәндер дип уйлыйм, иҗатка этәргәндер дип уйлыйм, чөнки чорлана, чорлана, чорлана тел, ул инде аннан соң журналистикага бер теге ияләшкән бер соңыннан бер нигә әйләнә, бер әйбергә әйләнә. Син инде күзеңне йомып яза башлыйсың. Күземне йомып дип әйтүем бик дөрес түгел. Син инде теге төртелеп нитеп тормыйсың. Ул инде кайбер ниләр, кайбер материаллар автоматка әйләнә. Менә шул вакытта, шул вакытта Күңел нидер эзләнә башлый. Күңел нидер эзләнә башлый һәм шушы күңел эзләнә башлаган вакытта син тукта әле, мин бит шигырьләр яза идем дип, төнлә утырып нәрсәдер язып куясың. Нәрсәдер язып куясың, тагын тәгәрәп китә, тагын тәгәрәп китә. Көндез уйлап йөрисең дә, кара әле, бер тагын бер ничә юл килеп төшә, менә шулай иттереп тагын кереп киттем шигырьләргә. Һәм шул шигырьләргә кереп киткән заманда, 2001 нче елда миңа Рахман Галимович шалтырата. Мин минем Хәлилә Бәримның уже замы, авыл хуҗалыгы бүлеген җитәклим, авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать бүлеген җитәклим, промышленность җитәклим берничә еллар инде. Һәм Хәлилә Бәримовнаның мин ярдәмчесе, баш редактор ярдәмчесе. 6 ел уже эшлим. Рахман Галимович бездә эшләп киткән, 7 ел эшләп киткән булган. Резина Мазгутовна, син инде чарланган журналист, киләсең килмиме телевидениега? О, нинди телевидение ну? Мин нык яратам журналине, Якты юл газетасын. Юк, юк. Бу миңа бер шалтырата башлады, шул мартта шалтырата башлаган, март, апрель китте. И бу Флера апага шалтыраткан. Флера апа мине чакырып алды. Рәзинә, диде, син инде чынлап торып монда рәхәтләнеп уже киерелеп яза башладың. Җилкәннәрең шулкадәр киерелгән, син яратып эшлисең, сүз дә юк. Ә нигә син шәһәр дәрәҗәсенә барасың килми? Мин булдыра алмам, дим, Флера апа, дим. Ул бит телевидение, әйтәм, гомергә күрмәгән, белмәгән. Телевидениедә эшләгән вакытта эшләгән бөтен коллектив, без анда 158 кеше иде. Миңа бүген дә туган көнем белән шалтыратып, туган көнем белән котлыйлар. Дусларым бар, иң зур бәхетем дип. Шуңа күрә ялгыз калырмын, кайчандыр ялгыз калырмын дигән әйбер мине куркытмый. Мин үзем дә йөгерәм. Бер телефон шалтыратуы җитә, мин үзем йөгерәм ярдәм итәргә. Менә минем дусларым 30 ел дус булып торган Әлфия дигән ни эшләде, тәрҗемәче нидә якты юлда. Минем дусларым бар. Заһидә апа, Флера апа мәрхүм инде. Заһидә апа, Заһидә апа минем үз кызы шикелле. Заһидә апам бар минем. Мәнүсә Закиевна бар безнең озак еллар Светлый путьны җитәкләде, редакторы булды. Минем Илгизә Лотфуллина бар. Без Шәһри Чаллыда нибары өч ел эшләп калдык. Тик безнең шулкадәр э, бөтен менә тормышка, э, э, бөтен әйбергә булган мөнәсәбәт шулкадәр тәңгәл килә. Мин яратам саф күңелле. Мин яратам алдашa белми торган кешеләрне. Мин яратам намуслы кешеләрне. Мин яратам кичиться үзенең бу ниндидер э, таланты ни белән кичиться итми торган, мактана белми торган тыйнак горурлыкны яратам кешедә. Шуңа күрә бик бәхетле минем дусларым бар. Субханалла. Алла бирса, сезнең менә март аенда, 14 мартта. Әйе. Инде әйтергә дә аптырап торам, 70 яшь, субханалла. 70 әйе. Безнең бу сөйләшү үзенә күрә сезнең шул саллы, матур, мәгънәле гомерегезгә ниндидер бер теге анализ ясау кебегрәк килеп чыкты инде, әйе, анализ ясау кебек килеп чыкты. Ә иҗатка яңадан кайтсак, менә иҗат 2003 2005 елда әнкәй үлгән ел ул безнең, әнкәй вафат булган ел. 2005 елда ниһаять мин, мин рәхмәтле телевидениега да. Телевидениедә мин 2005 нче елда шигырьләр китабымны чыгардым. Менә 2005 нче елда булган шигырьләр барысы да кермәде, әлбәттә. Ул э, ничектер шулай э, э, типографиядән үзебезнең танышлар килде дә, Рәзинә Мәсгутовна шигырьләрегез булса, әйдә чыгарабыз, туплап чыгарабыз. Шулай итеп мин туплап чыгардым. Тукай районы башлыгы, Тукай районы башлыгы тулысынча бик хөрмәт итәдер Таһир Нуруллович. Менә аңа мин рәхмәтемне әйтеп, Таһир Нуруллович акчасын биреп, шушы китапны Чаллы китап нәшриятында шушы китапны чыгардылар. Минем менә күз яше шикелле нитеп көтеп алган шундый беренче китабым. Бәлки ул теге затлы нәшриятләрдә дә чыкма, чыкмаса да, ул минем сайлап кына алган, бөртекләп сайлап алган иҗат җимешем, иҗат җимешләремнән тупланган беренче, беренче карлыгачым. Ә бу китап, бу китапны инде кайтам Сабантуйларга. Яңадан авылга кайтып, авылга кайтам. Авылның без беркайчан да онытмадык. Авылның без Сабан туйларын беренче тапкыр Сабан туйларын үткәрә башладык без э, шул мин якты юлда эшләгән вакытта. Авыл егетләре аңгырап, сагышланып йөри торган авыл егетләре җыелып Сабан туйлар, әйдә Сабан туйлар үткәрәбез, әйдә Сабан туйлар үткәрәбез дип. Тик аның иң беренче башлангычы Хәтер көненнән башланды. Хәтер көне 97 нче елда, егерме ничәнче, 97 нче елның июле, унберенче июлендә безнең Чебенленең Хәтер көнен зурлап, ул вакытта әле безнең әбиләр, бабайлар барысы да исән, әнкәйләр исән, бөтен халык Гел җабырылып кайтты ул Хәтер көненә. Басу капкалары ясап, менә шушы Хәтер көненә безнең бөтен, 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 бөтен авылдашлар, бөтен якташлар, бөтен күрше-тирә авыллардан искиткеч ни. Ул андагы аккан күз яшен күрсәгез. Микрофон алдына чыгалар, җылыйлар, микрофон алдына җылыйлар, чыгалар, җылыйлар. Әбиләр шушылай иттереп, шул көнне Безнең беренче мәрмәр, ак мәрмәрдән хәтер ташы куелды. Авылның бу урында авыл җыелган дип, менә шул турыда мин шигырь яздым. Һәм шунда без ел саен очрашырга сүз куештык. Һәм ел саен очрашып, башта шушы мәрмәр һәйкәл янында дога укый өлкәннәр. Әкренләп-әкренләп китеп баралар, бетеп бара. Хәзер инде дистәләп кенә кала безнең шул гомер, шул хәсрәтле вакыйгаларның шаһитлары. Инде күпме ел үткән. 41 ел вакыт үткән ул еллардан соң да. И шуңа күрә һәр елны егетләр белән сөйләштек. Сыйныфташлар белән, авылдашлар белән сөйләштек. Һәр елны авылыбызны онытмыйк. Авыл ел нинең авылыбыз нигезе елап ятмасын. Нигезләр чыкты, без аларны ул урыннарда әбиләр утырып дога кыла, яман авызлыкларын җәеп. Хәзер инде соңгы елларда алай итеп нигезләрдә дога кылмыйча, менә шушы һәйкәл янында дога кыла башладык. Ә беренче елларда кайтканда һәр кеше үзенең нигезен эзләп табып, менә бу минем нигезем иде. Бабайлар исән иде, безнең нигезләрне бөтенесен белә торган. Ул бабайлар хәзер юк. Алар барсы да инде китеп барды. Тик бу нигезләрне танучы, менә монда сезнеке иде, монда икән, әле хәзер бер-берсенә э, тапшырып бара торган егетләребез бар. Авылыма багышланган поэма язылды, аннан соң мин җыр яздым. Үзем шигырен, үзем көен язып җыр яздым. Чемелем, гөлләр илем. Аның нигә, нигә дә куйдым. Авыл халкы бик ярата. Иң беренче итеп мин шуны чыгып җырлыйм. Шушы китап чыкты, шушы китап чыкканнан соң мин инде иң зур бүләк итеп авылыма алып кайттым. Әйе, безнең туган җир юк. Әйе, безнең нигезләр шыр ачылган нигезләр генә бар. Тик бит шул Син әйткәндәй, өч аршын җир бар бит. Бар бит. Тезләнеп, дога укырлык җиребез бар. Димәк, туган җир бар. Менә. Ә туган җир булгач, ныклап таянып яшәрлек ноктаң бар тормышта. Таянып яшәр өчен синең, беренчедән синең нигезең, туган җирең, икенчедән синең Сине яратып яши торган кадерле кешеләрең, гаиләң. Дүртенчедән, синең дусларың авыр вакытта сиңа ярдәм кулы суза торган дусларың. Ә бишенчедән, синең менә шулай иттереп көтеп алган йолдызга тиң оныкларың. Менә шул яшәтә. Син күрсәң мине, 70 яшь дип беркем бирми миңа. Мин тауга, таудан җитми. Ике игезәк бала, и берсе бер якка җитми, икенчесе икенче якка. Кайбер чакта миңа булышалар. Кызым нигә чыкты, эшкә чыкты. Берсе бер якка, берсе икенче якка. Ярый урман бар безнең, урманда аларны әллә нәрсә югалта алмыйсың. Көлә-көлә җикерәләр. Мине йөртәселәре килә. Шундый. Разве, разве. Картаеп, разве картаеп була. Әйдә, шигырь дә укыйк әле рәсем. Эх, язмыш тупсасына басып, Акбүз ат керсә икән. Үткәнгә алып кайтырдай якты юл булса икән. Очар идем шул чаптарның ябышып ялларына, Кояшлы яңгыр чылаткан балачак елларына. Кайнар тузанлы юллардан ашкынып кайтыр идем, Авылымны иңнәреннән кочып уятыр идем. Басу капкасы юксынып чыкса авыл башына, Сагынудан тынсыз калып тезләнермен каршына. Бәбкәй саклаган яланнар Танымый торса әгәр, Мөлдерәп тулган сагышым Ташып җиргә тәгәрәр. Эх, кайтыр идем, тик ул якка Юллар ябык күптәннән. Ә мин көтәм, хәбәр көтәм. Язмыш тупсасына басып, хәбәр көтәм.